Сәлем дуслар. Бүген татар халык йола гадәтләренең чираттагы чыгарылышы. Һәм мин сезгә тагын бер кызыклы гадәт турында сөйләп китәсем килә. Ышану дип әйтик инде. Менә сез беләсезме, яшь баланың, яңа гына туган баланың дип әйтик инде, киемнәрен төнгә урамда киптерергә, калдырырга ярамаганын. Менә жудыңда кирне кич җитә башлады бит инде, киемнәре дымлы булса да, оларга да урам өйдә киптереп бетерергә кирәк аны. Бу ышану баланың киемнәрен төнлә җин ялый дигән ышануга барып тоташа бу гадәт. Һәм шуңа күрә ул киемнәрне өйгә алып кирип киптереп бетерергә кирәк. Ләкин бу бүтән балаларга да кагылмый. Бу бары тик 1 яшькә хәтлек балаларга гына кагыла. Менә балага ничәдер ай икән, 1 яше тулмаган, менә бу киемнәрен аның өйгә алып кирип киптереп бетерергә кирәк инде. Тагын бер әйбер искә килеп төште монда кием дигәннән, шушы 1 яшькә кадерлек балаларның киемнәрен әле жугачтан әйләндерми генә киптерергә кирәк. Менә жудың да илеп куйдың. Әйләндерергә ярамый. Безнең бит инде олы кешенекен гадәттә әйләндереп киптерәбез. Һәр вакытта инде бүтән кешенекендә. Ә менә яшь баланыкын 1 яшькә кадәр әйләндерми генә киптерергә кирәк. Сездә дә юкмы шушындай ышанулар? Булса, язып җибәрегез әле безгә.